Чыгарылышыбызны Идел буе Булгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Аның белән Мөршидә Җихан таныштыра. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Җомга көннәребез мөбарәк булсын дип, сәхифәбезне башлап җибәрәбез. Бүгенге чыгарылышта Әл-Мәрҗани мәчетендә узган Казанның иске һәм яңа татар бистәләре мирас һәм хәзерге заман төбәк ара фәнни-гамәли конференциясе барышы белән таныштырырга булдык. Татар дөньясының иң әһәмиятле ислам мәдәнияте үзәкләренең Фәнни-гамәли конференция гадәттәгечә пленар утырыш белән башланып китте. Анда халкыбызның рухи мирасын аеруча иске һәм яңа татар бистәләре белән бәйле тарихи истәлекләрне һәм шулай ук мәгърифәтчеләр хезмәтләрен өйрәнүче галимнәр катнашты. Галимнәр дөньясы һәм дини дөньясы белән тыгыз хезмәттәшлек, тыгыз мөнәсәбәтләр бу бик файдалы эш бүгенге вакытта. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты белән Әл-Мәрҗани мәчете даими хезмәттәшлектә дип искәртте сәламләү чыгышында Мансур хәзрәт Җәләлетдинов. Biz tulusunca bir Şihab Hazretleri varisleri deyip bana varabız. Onun kitaplarını da tırışabız, ilerlerge yazırga, mene müziği de yıştırabız. Türlü yakta. Bu günde rahmet bu institut, tarih institutu, Şihab Hazretleri ismindeki institutta o bizimle birlikte bu işini alıp varabız. Onun bir yana şükür. Конференцияның башлангыч өлешендә татар бистәләрен саклау һәм үстерүнең иҗтимагый форматлары, мәчетләр тарихы, шулай ук иске татар бистәсе турында Нақи Исәнбәт истәлекләре дә бәян ителде. Төп чыгышларга академик Индус Тахиров йомгак ясады. Иң бөек максат безнең ул безнең татарыбызны, динебезне саклап калу. Әгәр дә шушы эшне уңышлы башкарабыз икән, милләтебезнең мәңгелеге дигән сүз. Бу эшне менә бүгенге көндә без әйтә алабыз, аны Мәрҗани мәчете алып бара. Ул алдынгы мәчет. Аның артыннан башкалар ияреп баралар. Һәм шушы рәвештә динебезне ныгытып, телебезне балаларга иңдереп яшәүне беренче урынга куялар. Юкка гына түгел, мәдрәсәдә булдык бүген. Мәдрәсәдә төрле яшьтәге олылар да, балалар да, һәммәсе дә динебезне дә, телебезне дә өйрәнәләр. Бу инде әлбәттә безнең киләчәгебезгә юл дигән сүз. Галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варислары. Пәйгамбәрләр динарны да, дирхәмне дә мирас итеп калдырмады. Алар бары тик гыйлем генә калдырды. Казанның иске һәм яңа татар бистәләре мирас һәм хәзерге заман төбәк ара фәнни-гамәли конференциясенә багышланган чыгарылышыбыз тәмам. Киләсе ял көннәрегез файдалы үтсен дип бүгенгә саубуллашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү.